Булат келген, гармон алып келген, гармон яратқанды мен қоям білген. Нешегінде қоянды білмеске? Мен қалып тапшырын Дамировичта қарап барам. Сен енді бүтін ойын құралларында ойнарға үйреніп біткенсіңдір мәлі? Ойнап қара әлі? Демек, бармақларымызды да қоябыз. Әйді Әлфәннұр. Шәп болды бұл. Бірінші тапқырға бек шәп бұл. Сені бірер кіші үйретмедім алай бұлай. Өзім білді. Ярар, демек, гармонны текшіріп барады. Гармон бек шәп ойны. Гармоншы мұнда қалып тапшырыны башласақ та бұла. Кеттік. Әнешләп мен училищеға кірәсім келді. Мен мәктептен қаштым. Булат абый, спорт белән дуслыгыгыз ничек? Дұрысын айтырға ма деген? Біз екеуміз де тұқма шашын бек нақ яратамыз. Бұл ескерткіш вот прямо вақыт дегенсің. Мұның үшін мен отдельно сізге алқышлар. Сәлем, эфирде қалып, әбізді қонақта бүгін Булат Хисметов. Сәмсіз. Булат Хисметов. Ирен шитіннен елмайу кетмей, гармон баянын бик жеңіл генә ойната. Әмма тирә-ягында шундый күңелле, рәхәт атмосфера тудыра алу шынлыкта Булатның җитдилегеннән килә. Һәр хәрәкәтен мәгънәле итә белүче музыкант. Булат, сен шундай кештім шалбарлардан келгенсің. Бұл бик қаты қалет тапшырын хұрмат еткенге мен бүтен бірер сәбәп бар ма? Шундай жидді сұраудан башлап жіберген. Жидді сұраудан башлап жібердік әлі бізде. Бірінші, әйе, дұрыс айтасың. Бұл хұрмәтті, тапшыруға да хұрмәт, өз-өзіңді хұрмәт ету үшін ки, нешеге айтырға, мен әтейімнің айтқан сөзін айтам, артист кіші гілбіна шылай телевидениеде матур боларға тейші. Неше хәлләр болады? Нәрсе, не деген оңалықлар сенде? Аллаға шүкір гілшешек. Яңалықларға дегенде, яңалықлар бек көп. Вокал-инструментал ансамбльде де унисіз екенсің? Әйе, біз өзіміздің вокал-инструментал, хит исемлі вокал-инструментал ансамблі бізні үйіштірдік. Бұл енді... Неде мақсаттан үйіштірілді осы? Неде мақсаттан дейіп. Бүгінгі күнде Татарстанымызда неше кетерге юғары сифатта болған вокал-инструментал ансамбльлер юқ дейерлік. Дұрысын ақар искермейтіп айтам, татар тілінде ижат етуші. Татар халық келерін заманша үзләштіріп, заманша ішкертіп, халыққа жеткірәбіз. Ями Music деген білесің барыңызда? Music деген лейблны. Алар Тат культ лаборатория деген... Лаборатория ұштырдылар. Әйе, лаборатория ұштырдылар. Хам шуның қысаларында... Сен де қонашқан едің, еме? Әйе, мен Валерий Кратков командасында. Әйе, шу. Қатыр Демитаның қорадыманың ұсыңғы әчетқан. Міне, шулай. Біз Нью-Мон деген команданы тупладық. Шул фестивальда жеңіп шықтық, хам қазіргі күнде біз бірінші альбомымызны ижат етеміз. Минем сезгә сорауым бар. Сезнең балачактагы иң якты хатирәгез нинди? 2000 елда біз Камал театры белән гастрольға шықтық Астрахань шәһәренә. Самара, Саратов, Волгоград шәһәрен күрдім, Мамаев күргенге хәтле бардым. Ләкин иң якты хатирә шул гастроль буенча мин балыктан бик куркайдым. Чөнки балык үзегез беләсез бит инде шундый, шикелеш. Ул пешкән балык тәмле. А бу ни? Һәм Илдус Габдрахманов исемле артистның спиннинг деген кармагын алдым. Минем спиннингтә 3 кармак бар иде. 3 кармак түгел, 3 крючок. Мен атам 3 балык чыгарам. Атам 3 балык чыгарам. Һәм мәрхүм Марсель Хакимович Сәлимҗанов ул безнең бөек режиссерыбыз. Камал театрының режиссеры килә дә 2нче балдан, мин 1нче балда. Булат, дөресме,
сен де 3 балық шығарасың деп бір тапқырда айтым. Әлбәтте Марселка, әйдәлі көрсетәлі, мен атам Илескі моторный винтқа ләкті, мен үздім мұны, қорға қалдым. Нешетті сен Елдос Ғабдырахманов? Жоқ, біз аны яңадан бәйлеп, яңа лескіні сыздық та, екінші жылы уже Марсель Хакимович келгенде мен әзір едім, мен ерағырақ аттым лескіні да 3 балық шығардым, вот мына шул ең яқты қатира. Болат абый, сіз мәктепте яхшы оқыдыңызмы? Нинди оқушы булдыгыз? Һәм яраткан фәнегез нинди булган иде? Яхшы сұрау. Яхшы оқушы болғанмы, yok микән, аны оқытушылар гына беләдер инде. Мин тырышып оқыдым, дөресен әйткәндә. Төрле шаклар булды. Алгебра, физик фәннәрен яраттым мин, дөресен әйткәндә. Без Евгений Онегинны үтә идек тә, һәм егетләргә письмо Онегинны ятларга кирәк иде, кызларга письмо Татьяны. Мин бик ирендем ятларга, бик ирендем. Нишләп әйтә алмыйм менә, хәзер истә түгел, һәм мин бер ай буе урыс әдәбияты дәресеннән качып йөрдем. Бер ай буе. Бер атна качканнан соң, мин инде, ладно, 2 шигырында укып карадым, 2 хатны да нишләптер миңа Татьяна күбрәк күңелгә ятты. Инде бөтен сыйныфта бөтен укучылар сөйләп бетерде шул шигырьне. Мин бер үзем генә калдым. Шул бер ай үткәннән соң дәрескә килеп башын яхшы ятладым инде, азагына хәтле үҗәтлегем җитмәде. Көчкә эшле куйдылар. Шунсы исемдә. Татьяна эшләп чыктыңмы син? Татьянаның сиңа якынрак булган Татьянаның хисләреме? Хисләре түгел. Аның кыскарак идеме? Юк, кыскадан да түгел. Ул ничектер ансатырак язылган иде, минем уйлавымча. Миңа ничектер табигыйрәк бәлки. Миңа ничектер гадиерәк кирде ул. Кызык, син яратмаsan рус әдәбияты булып чыктың Юк. Бу тырнаклар ичендә. Ул күп әйбер укытучыдан тора, дөресен әйткәндә, рус әдәбиятына кире әйләнеп кайсак, гомумән әдәбиятка. Училищеда укыганда безне Раиса Ивановна дигән укытучы укытты. Ул шуның хәтле тәмле иттереп сөйләйде. Мин аның сөйләвеннән соң, мәсәлән, Энтони Бёрджесның «Заводной апельсинын» табып, 3 көндә укып чыктым ул китапны. Гомердә булмаган хәл. Хәзер сиңа бирем. Без бирәбез музыка, төрле музыка яңгырыйча хәзер монда. Һәм син шул музыкага ереп уйнарга тиеш, шул музыка.
Булат, сен үзеңнең музыкант буласың килгәнен кайчан аңладың? Бик яхшы Нидек сорау. көн иде ул? Бу бик кызыклы сорау. Ләкин мин тагын теге урап җавап бирәмен сезгә. Музыка мәктәбендә 8 ел укыйлар инде. Һәм минем укытучым әти-әниләрне өндәде, мине музыка клиятына бирергә. Ә нишләп мин училищега керәсем килде? Мин мәктәптән качтым. Музыка ул былай гына баянда уйнау түгел, ул шундый Киңрәк. киң әйбер, дөресен әйткәндә. Һәм музыкант булу. Син була аласың бик яхшы скрипач, бик яхшы баянчы, ләкин шул ук вакытта син музыкант булмаска мөмкинсең. Аңлыйсыздар. Чөнки музыкант дигән төшенчә, ул әйтәм бит, бик киң төшенчә, ә менә шул инде скрипач, баянчы, Ул башкаручы җырчы. гына булып чыгамы? Башкаручы гына түгел. Рәсәйнең халык артисты Юрий Васильевич Шишкин миңа бу профессиялар ремесленник шикелле. Нәкъ шул ук сантехник яки белмим, пешекче. Менә алар ремесленниклар, ремесло. Менә шулай ук безгә дә музыкант булырга кирәк. Ну консерваториягә кергәч инде менә төгәл аңладым. Ә консерваторияны бетергән тирәдә Мәктәптән дөрес качканың дим. Булат, ә син башкара алмаган музыка бармы дип сорыйлар? минем уйлавымча бар. Заманча авангард стиле. Аның каравы Булат ул атлар белән сөйләшә белә икән. Менә без киләсе видеодан хәзер аны күреп китербез. Өйрәнеп утырыгыз. Ничек сөйләшергә икәнен. Дөресен әйткәндә, менә бик атлар яратасың дип сөйләделәрдән дә, әмма бик акрын йөрисез, атта йоклап китәсез, әле видеоны тиз әйттем. Нишләп алай? Әллә беренче тапкыр атланың идеме дөресен әйткәндә? Дөрес җавап биргән ялганларга микәтенә карап белмим. Әйе, шәхсән мин атларны бик яратам. Нишләп дип сорасагыз, бала чакта әтинең авылына Түбәнәлкегә кайткач, әти бик атларны ярата инде. Һәм минем иң яраткан эшем ул әти мәсәлән атны җигеп арбага утыру, атны нитү. Юк, бу беренче тапкыр түгел, икенче тапкыр икән. Яралыйсы. Ялганысы да булмады. Ялганысы да булмады. Беренче тапкыр мин Казакстанга фестивальгә чакырдылар. Без Монголия, Кытай һәм Рәсәй шигендә Казакстанда булдык таулар арасында. Менә шунда мин атланып карадым беренче тапкыр. Булат абый, спорт белән дуслыгыгыз ничек? Дөресен әйтергәме ди? Но Нишала. мин фитнес-клубка йөрим. Минем сезгә сезнең гаиләгез турында сорау бирәсем килә. Сезнең әтиегезнең шундый яхшы шәп артист икәнен беләбез. Менә сезне күргәч, ничектер гел ул күз алдына килә. Сез бик охшаш. Башкалар да әйткәне бармы? Бәлки уртак якларыгыз турында әйтеп китәрсез. Нәрсә белән охшашсыз? Әсхат Хисмәт белән. Фамилиядан кала. Ну без бер туган. Без икебез дә тукман шашын бик нык яратабыз. Менә бит. Булган инде буласы. Әйе. Әмма син әтиеңне син тәнкыйть яласың бер нәрсә өчен. О! Җәле нәрсә өчен син Әсхат Хисмәткә ләгә синнән. Ләгә түгел инде.
Biz әти белән якын арада концертка әзерләнәбез. Кайбер җырларны ул шундый матур моңлы иттереп, ишенә кереп аңлап җырлый. Аңа ышанасың, костаны чыга башлый кулларда, йөрәк тибә, сине теге кайнар су белән сипкән шикелле була, үзең салкын тир белән агасың. Ләкин репетиция барышында ничек әйтергә инде. Менә аның музыка белеме юк, минем музыка белеме бар. Һәм минем өчен ансат әйберләр, һәм теге мәсәлән мин аңа аңлатмый да торам, чөнки минем өчен ул шуның хәтле ансат, аны аңлатырга кирәкмәгән шикелле тоела. Әти кызганыч ул музыкадан Белеме юк, һәм сезнең шуның аркада тавыш чыга. Тавыш чыга, теге бәхәскә керешәбез инде. Татар халык көйләрен заманчалатып, эшкәртеп, менә хәзерге көндә тәкъдим итәбез дип. Әти аның белән килешми, ул ки үзгәрмәскә тиеш дип уйлый. Сезгә менә шулай заманча ошымы? Ләкин инде менә теге әбиләр белән гармунга тыңлау кайсы күбрәк дәрт? Минемчә, электәге көйләр күбрәк ошый, йөрәгемә ул керә. Бу турда безнең бәхәс озакка китергә мөмкин. Хәзер без менә Булатны сынауны үзен сыный әле, ул һәм кызларны сыный башлады. Синең Әсхат абыйның барлык спектакльләренә караганың бармы? Юк. Юкмы? Юк. Менә син монда белерсең микән хәбез аның спектакльләрен кыска гына өзекләр, кайсы нинди спектакль икәнен әйтерсең. Әйдәгез. Беләм. Seni dört göz izlep taptı mı? Dört göz? Dört gözde kurmadım demin. Bu Avulta Ağbay spektaklinden üzügüydü. Lakin kaysı bölüge икәнен әйтә алмыйм, чөнки аларның бүлекләре дә бар иде. Ул хәтле итеп торыйбыз инде. Senin oğlum tıplı bir fikrin bulurga tiyir. Kim aytdı? Totali, sen benim bilen işi kileşesin o? Bu мәхәббәт турында сөйләшик дигән спектакль. Вакыйфны уйнады, әйе. Мин роль исемен белмим. Спектакль исемен. Kime sıyırışıklar? Emin ana mengelik kurkuta. Gün sayın bir de bu sabır yağmalı. Bir yaktılık görünmeyi. Bu kişir basуы спектакль mi? Yok. Юк. Булып чыкмады. Әйтәк самырда бар. Мин хәтерләмим. Күрәзәшче бу. Күрәзәшче. Сумин Автор. Зөлфат Хаким bu ikinci şey. Birincisi kişir basуы иде. Күрәзәшче ярый. Ярар. Засчитали? Яра, засчитали. Яра, булды бу. Таң булмыймы? Так, була. Sen kula bendesi. Min o diyecektin bir şimdi. Min o. Sen tek soğan. Bu sıgır gerekiyor. Vaska Бегемот. Бәшкә еңгән. Тагын бар әле. Так. Менә монысын белерсең. Dürüstken. Hayır. Tanışkan 18 yaşından salim bulgan. Kutlu kıyabini bütün nesli bile duratkan. Ahırda şirak bir şeyden sabıya varıp cidken. Ялгышмасам, bu İdegey спектакль. Тагын 2 фото бар бер спектакльдән. Burası kızık. 2 foto. Зәңгәршәл. Зәңгәршәл. Зәңгәршәл дә Булат. Мәсәр ролендә Венера Хатыны Ганиева. Әйе. Булат исеме шуннан калдымы сиңа? Булат исемен. Мирас булып. Bu сорауны еш бирәләр. Ялгышмасам, Булат исемен Мулла кушты миңа. Мулла кушты, әмма бит кемдә бит инде уйлап тапкан әтигенең кушасы килгән әниеңнеңдер. Мин алардан сораган бар, ләкин Аны уны әйтмәделәр, име? аны моны әйтмәделәр шул. Булат абый, сезнең бер кашанда актер буласыгыз килмәдеме? Музыка училищесында уйламадыңмы? Театр училищесына күчим микән дип Әлбәттә уйладым. булган ахырсы. Булды.
İlgiz Zeyniyev de hatta zamanda tege şakırdaydı di özümün kursuma alan aktör bulurga tilagin yok mu deyip tilak big zor var idi lakin eti rıksat etmedi mena da singilmedi. Ol takbayında seni kurdun bitin deyim. Senin birinci fikirlerin. Sen kişkine vakitte kurgaçtın. Nişik. Mene etiği çıkıp oynayın da akbayında sen etiği iken bilesin bitildi. Bilem. Hem hırlan. Hırlanasın imi. Ha bizim şu aşanıkta oturasın mı? Şanam da şuluk vakitte zor sahnede, zor zalda spektakl var. Biz kişkine zalda bağlar yürüyüz, yürüyüp yürüyüz, nersegine işlemedik indi. Biz көңілі şaklarıydı. Hem mene şu mene Hoca Nasırddin'den idegeyden şunday tigi orta asırдағы dekorasiyalar alır bizim için nindidir baribir şahsen min mene şulay nindidir muğjizalı orun ittirip аны har halda özüm için şulay көз алдыма келтірейдім. Senin tamırlar bit elkiге tutaşad, tügelerge tüben elkiге. Hem sen ne derecede Mişel ikensin kasınap qarayız. Maksus Mişellerge şıltıratıp, ışıraşıp, sözler jidim. Kadir sen bizge şuların məğlerini anlatıp giteli, anlamayan kişilerge. Bunda var bizde Mişeller tügül. Kuçap. Kuşak? Kuçap. Yok. Kuşak. Yok. Da. Bilmişsin bunu? Yok. Gitindi. Doğa. Şınapta elkiden mi? Hayır, min... Şınapta bilmişsin mi? Yok. Ellanı minde bile Mişel bulmasam da. Şulay mı? Erteş. Ha. Ana Allah'ta verir. Yok, bizde ateş deyip söyleştiler. Ağırda. Kırda? Ağırda. Kırda? Qatqan jir kantar. Ezi. Mınsın bilesin. No, azindi ol nilerge, nişkeydi? Nilerge? Abzı. Muhterem kişilerge. İni ızbad eder Mişellerde. Yurt, işik aldın yurttu beyteler iken bit. Yurtqa çığı deyip. Tur. Tur? Turga çığı beyteler. Turga çığı. Sayğaq. Sayğaq. Вот мен bu sözünü işitken var, lakin hatırlamıyorum. Әміне ол бізде де сайғақ пішені еттірған кертеді абзарда. Үст көлеші сайғақ деп атала. Булат абый, менә сез бик күңелле кешегә охшагансыз. Сезнең кайфыгызны нәрсә төшерә? Үпкелетіп боламыз. Ooo, bik tez. Тектіз ме? Әйе. Ішке көңілісің? Мен нишке көңілі деп өзімні санайым. Мен өзім Йылдызнама бойынша шаян, һәм мен өпкәлетселер, меннен ким қалмай бір қашанда. Булат абый, сіз үйде өзіңіз генә қалғанда нинди көйләр башқарасыз? Бірінші ширатта ол Сергей Рахмановның «Вокализ» деген әсәрі көңіліме ең якын әсәрләрнең бірсі. Ринат абый Валиевның уйнауындағы «Зәңгәр күлмәк» күйі. Ринат абыйның искиткеч уйны. Аннарысын мен инде күбрәк фанк, джаз, сол стильләрен бик көңіліме якын итәм һәм менә шул стильдәге җырларны, көйләрне тыңлыйм һәм аларны уйнарга тырышам. Ахыр таңа бер баянчыны карап китик әле. Булат, Айдар белән сез бүләк иткән баян кай вакыт уйнаштыргалы, ләкин аңа профессионал кулы җитми. Гөлчәчәк сорау бирде. Булат синең өчен кем ди? Сез бит ахыры дуслар ди. Булат минем өчен һәр вакыт сүзен үти, вәгъдәсендә тора торган кеше. Киләчәктә дә шулай була күрсен. Хәзер инде сиңа сорау бирергә кирәк, Булат. Иң еш бирелә торган сорау ул әлбәттә син кашан өйләнәсең? Мисалга җавап бирмәсәң дә була, ләкин безне борчый торган сорау ул син кайчан безгә кунакка киләсең? Чөнки сиңа дигән тәмле шәйләр ясалган, килеп ишүче юк. Булат, сиңа сәлам.
Алмазды яратта екен. Искиткіш. Алмазға қонаққа яқын тиреді. Яқын арада деп ойлым. Әйдіңіз қай жиылышып кеттік шошылай. Әйдіңіз. Так, телефон. Концерті қашан бұлайынды бұлатының, қашан ұйыштыра деп сұрайлар. Біздің халқыбыздың yüzük қашы болған Ринат Абайвалиев 45 yaşında bir konsertini ясады. 45 yaşında. Әсінде 45-ке қатты күтірсің? Мен 45-ке қатты кетмем енді. Менің достым, коллегам Наил Сагдиев 33-те ясады назарет. Якын арада күтәргә микән, юк микән деген сұрауға түгел жауап бере алмыйм. Ләкин шул ук вакытта бүтін проектларымны жисаң, ул концертны оештырып та булыр иде. Ләкин нинди форматта ясарга икән, менә шул сұрауга әле үземә җавап бирмәдем. Булат, әйдәле үзебезне халык кейін сузып җибәр әле дип язып җибәргәннәр. Музыка devam ете, тапшыруыбыз төгәлләнә. Хушыгыз. Миләүшә. Җипмеш егет синең өчен көрәшә. Булат, ниһаять бетте. Сөйләмәде. Бөтен нәрсә киттеләр. Менә дөресен әйт әле. Кашан өйләнәсең син?